Бірлік қойда күш шунда, мәхәбәтләре мында. Алар бір сериал қораған жерден танышқаннар. Ғажап хал. Рамил Рамиләгә үлеп гашыйк булган. Рамилә башта кабул итмәгән. Рамил нишләргә белми. 19 яшында җавап итеп ул ышанычлы Рамиләгә өйләнеп тә куя. Бүген алар тату гаилә, 2 бала үстерәләр. Рамил мәдрәсә тамамлаган, Рамилә оста оештыручы. Инде җырлаган җырлары кемнәр генә оныта алыр икән. Бүген әлеге тату пар, мәхәббәтле пар ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы мәхәббәтле гаилә? Хәзер беләбез, әйдәгез. Рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Дворянское гнездо ресторанына рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта татар эстрадасының популяр пары Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Сәлам. Рамил, Рамилә, сез бик матур пар. Моңа инде бөтен тамашачы ихтыяр итеп пар килгәнсез. Рәхмәт. Балкып торасыз. Рәхмәт. Мактау сүзләреннән башладык. Инде менә 5 ел элеккеге татар эстрадасына әйләнеп кайтсак, әле сезне бик аз тамашачы белә иде. Мин үзем дә сезнең белән шушы вакытларда таныша башладым, иҗатыгыз белән беренче клипларыгыз чыга башлады. Бүген капка төбендә 2021 ел һәм 5 ел эчендә сез иң танылып килгән татар эстрадасының җырлы моңлы парына әйләнеп барасыз. Бу махсус төзелгән стратегия идеме 5 ел эчендә әллә очраклы рәвештә шулай килеп чыктымы һәм сез инде бүген җайлап кына тауның иң башына менеп барасыз, иптәшләр? Стратегия дип әйтү дөрес әйбер түгел инде, әлбәттә безнең ул аны стратегия юк иде. Гомумән алганда 2016 елда мин үзем генә чыктым. Сольный проект белән инде. Ул вакытта минем 2 җырым бар иде. Яшәп рәхәт, минем төш алтын, каенлыгым. Шул җырлар белән чыктым да, аннан соң инде ул вакытта Рамилә балаларны тәрбияле иде, балаларны үстерә иде. Мин аңа тәкъдим иттем. Әйтәм, дуэт рәвешендә чыгып карыйк. Ул инде каршы килде. Каршы килде. Ул минем эшем түгел ди. Мин дә балаларны тәрбияләйм ди, мин дә гаилә ушагын саклыйм дип әйтте. Әмма ләкин шулай аны үгетләп, аның белән сөйләшеп, Аллага шөкер, ул ризалашты һәм шулай әкренләп кенә Аллага тапшырып, хәле бездән килгәнчә без тырышабыз. Ниндер стратегия юк, югарыга менү стратегиясе юк. Халык ярата икән, без инде шат, Аллага шөкер. Без барабыз үз юлыбызда. Әкренләп кенә Аллага тапшырып барабыз. Рамилә ничек ризалаштыра алды ул сине итәле? Нинди ачкыч иде бу? Ул бит инде алып баручы. Анда аның белән бер җыр шигыри иде. Ул вакытта ул бара алмады. Җырларга бер кыз кирәк иде. Әйдә минем белән бар дип үгетләде бу. Шуннан соң барып, 1-2 җыр башкардым да, кайтып киттем. Шуннан соң инде 2-нче, 3-нче банкетларга алды. Булай үзебез өчен генә, үзебезнең алып бару мәҗлесләрендә җырлар өчен генә җыр яздырдык. 2018 еллардан икән инде. Һәм шул җырны ротациягә биреп, әкрен генә сәхнәгә чыктык. Әле төпләп торып эшләүебезгә 1 ел ярымнар гына. Шулай да әле сез әле яшь орлык шулай бит, әле аны шатасы бар, үсәсе бар, матур чәчәк атасы бар, иң мөһиме. Аллаһ версә. Сезнең танышу тарихыгыз белән танышып чыккач, бик кызык башлангычка тап булдым. Сез ТНВ каналыннан барган бер сериалны икегез дә караганнан соң очраклы рәвештә танышып киткәнсез. Сөйләгез әле, бу нинди тарих булды? Ул вакытта инде моннан ничә 2010 еллар элек ТНВ каналыннан «Ерактагы йолдызым» дип аталган бик матур сериал бар иде татар телендә. Эмиль Талипов белән Нәфисә Хәйруллина уйнады ялгышмасам төбер рольләрдә. Яшь чаклары, Камал театры чыгып килә торган вакытлар иде. Төп геройларны алар уйныйлар иде. Шул вакытта миңа бик нык ошады Эмильнең уйнавы, менә осталыгы, үзе. Биләмәгән матур. Асы бөтен кыздыр инде калса. Ул вакытта Instagram шелтәрләре юк, бар тик ВКонтакте шелтәре генә эшли иде. Һәм мин аның диварына, стенасына язып калдырдым. Әфәрин, бик матур уйныйсыз, бик зур рәхмәт дип инде. Шунда бит инде язган очракта минем фотом чыга. Рамил шул вакытта алар бергә укыганнар микән? Эмиль Талипов белән без инде таныш идек, чөнки шул ТНВ каналында «Бирегез мәйдан» дигән бер
кызыклы телепроект бар Хәтерлибез, беләбез. Менә шул «Бирегез мәйдан» телепроектында ул жюрида утырды инде, ул безнең педагог иде. Шунда аның белән без инде таныш идек һәм дә аның шулай артист буларак үсүенә мин бик тә шат идем. Мин аны әлдә хөрмәт итәм. Шул вакытта аның шул ВКонтакте эшләтәрендәге битенә кергәч, аны гел карап бара идем инде. Һәм карадым да шундый Рамилә исемле, матур, зур күзле, кара чәчле, Анастасия Забаренюкка нәкъ үзе охшаган кыз дигәнсең син. үзе менә шуны ошатып, аңа яздым. Бик тә ничек әйтим инде, бик күп яздым, ул инкар итте, вакытым юк, минем эшем күп. Шулай дип инде ничектер анарсын Аллаһ Тәгалә насыйп итте менә шулай очрашырга, танышырга, төрле хәйләләр табып, төрле шундый кызыклы сәбәпләр табам инде. Менә Аллаһка шөкер, озакка сузмыйча гына мин инде үзем дә шундый бик конкрет кеше, озак сузырга яратмыйм. Әгәр дә мин нәрсәдер эшләргә ният кылганмын икән, мин инде җиренә җиткереп үз максатыма ирешмичә мин тынычланмыйм. Һәм дә инде аңа озакка сузмыйча өйләнергә тәкъдим ясадым. Һәм Аллаһка шөкер, танышканнан көннән башлап без инде 6 ай йөреп өйләнештек. Гаиләгездә бик матур гореф-гадәтләр бар. Ул инде әлбәттә сезнең бер-берегезгә игътибарлы булуыгыздан башлыйбыз. Һәр елны сез җылы якларга ял итәргә барып кайтасыз. Әле күптән түгел генә Төркиядән менә име шулай кайтып төштегез. Узган ел былтыр инде Гарәбия Әмирлекләрендә булдыгыз. Һәр вакыт сезне күрергә була татар театрларында, татар концертларында үзегезнең коллегаларыгызны бик хөрмәт итәсез. Үземнең дә очратканым бар. Һәр вакытта да сез концертларга гади тамашачы булып килеп утырасыз. Һәм әле тамашачылар да гаҗәпләнә, кайдан вакыт табалар соң булар? Инде бәйрәмнәр алып баралар, инде танылып киләләр. Туган көннәрегезне, бәйрәмнәрегезне ничек иттереп уздырасыз? Ул инде соңгы тапкыр менә Рамиләнең уздырылган зур юбилее, андагы бүләкләр Рамил тарафыннан. Бүләкләрне бирергә яратасыз. Менә шушы игътибар, ул инде чынлап та вакытка бит барып тоташа. Вакытның кадерен беләсезме? Ничек вакытны дөрес иттереп бүлергә һәм буш вакытны файдалы үткәрүнең төп киңәше сездән нинди? Дөрес әйтәсең, Ильяс, без театрларны, менә концертларны бик яратып, бик ничек дип әйтим инде, мәхәббәт белән карыйбыз, йөрибез, балаларны да алып йөрергә тырышабыз. Театр татарның канына сиңгән. Шулай бит Рамил, килешәсеңме? Әле күптән түгел Рамил Камал театрында бер бәйгедә катнашып, кастингта җиңеп чыкты. Шуннан соң алар белән бергә төп актерлар белән уйнады. Мин бик хөрмәт итәм мондый егетне. Театрларга йөрергә тырышабыз, еш йөрибез. Вакытларыбызны туры китерәбез инде. Безнең бөтен әйбернең вакытын без кадерен белергә тырышабыз. Чөнки Аллаһка шөкер, безнең бит инде алып бара торган бәйрәмнәр, банкетлар дип әйтик инде, туйлар, юбилейлар, ул бит инде гадәттә җомга көнне була, шимбә көнне була, якшәмбе көнне була. Ял көннәрен инде әтиәнимә бик зур рәхмәт. Минем әтиәниләрем, Рамиләнең әтиәнисе инде балаларны карарга ярдәм итәләр. Безнең бер инде бала караучы нянькаларыбыз юк. Безнең әтиәниләребез карый, әби баба тәрбиясендә үсә балаларыбыз. Булай атна дәвамында без инде гел һәр даим балалар белән бергә булырга тырышабыз. Гел алар белән бергә мәктәпкә үзебез илтәбез, үзебез алып кайтабыз, балалар бакчасына үзебез илтәбез, үзебез алып кайтабыз. Шуның белән бер рәттә әлбәттә алар белән төрле түгәрәкләргә йөрибез һәм шул театр концертларга бергә йөрергә тырышабыз. Чөнки театрлар биректә театр, концертлар ул әлбәттә айрым. Татар театр ул инде татарның, мин аны гел әйтәм, аусу турып әйтәм, татарның Мәккәсе булган изге урыннар. Без анда барырга тиешбез, чөнки шунда барып кына без инде чын татарлар булып үзебезне гел яшәүне дәвам итә алачакбыз. Рамилә, без буш вакытка тукталдык та, син хуҗабикә буларак буш вакытның кадерен ничек кулланасына безгә бер-ике киңәш биреп кит әле. Хуҗабикә буларак алай үземне мактый алмыйм. Көне буе дигәндә инде балалар кичкенәсе инде балалар бакчасында, алысы гимназиядә укый, Рамил көне буе эштә. Мин шулай обедларга пешереп куям да инде, бер кичкә җитә. Элек ничектер, белмим, яшьрәк вакытта, иләнешкән вакытларда тәмле бәлешләр пешерә идем, эчпишмаклар пешерә идем. Хәзер әллә алгаеп барабыз, әллә вакыт җитми. Сездән дә яшь кеше бармы? Әллә кафеларда ашарга өйрәнгәнмсең, ничектер соңгы арада бик ялкауландым. Алай
Һәм ләкин бәйрәм булганнарда, ял көннәрендә Аллаһка шөкер пешерә. Алай ризык Зарплата алган көннәрендә, теге шундый шатлыклы көннәрдә премия алсам инде. Ансы бар Аллаһка Рамилә шөкер. сине бер интервьюсында мактаган иде. Ул бик катгый тәрбияләни. Әгәр дә Рамилә булмаса, безнең балаларыбыз шушылай тәртипле булып үсәр иде микән әле зур 100%. сорау диде. Әйе. 100%. Чынлап та әфәрин Рамилә, синең әни булуыңда да зур Әйе, әһәмият. ул яктан менә балаларны кичкенәдән чисталыкка өйрәтәм, пөхтәлеккә өйрәтәм. Тәртип булсын иде. Шунсыз булмый да бит. Татар чисталык, паклык, пөхтәлек. Olsun şeşek tiresinde Zenger kübelen oynay İndi hazır benim gülüm Her vakit sine uylay Jilfir jil iskende Akkayın bulsan iyide Min qayın sen bıl bulub Gel sayrap tursan ide Olsun şeşek tiresinde Zenger kübelen oynay İndi hazır benim gülüm Her vakit sine uylay Olsun şeşek tiresinde Zenger kübelen oynay İndi hazır benim gülüm Her vakit sine uylay Сезнең гаиләгездә низахлар буламы? Сез шундый матур, интеллигентлы Була. пар, уртак телне ничек табасыз? Булагынамызсың. Әйтәләр шул психологик сорауга күчик әле. Низах һәм уртак тел табу. Була, көнгә бер 2-3 мәртәбә иң әз дигәндә әйткәләшеп алабыз. Бу инде җиңелчә генә инде. Җиңелчә дә Үзгәрә була, булганда, катырагы да балалар була. күрмәгәндә инде, Әйе, әлбәттә. балалар күрмәгәндә. Әйе. Балалар өйдә булмаган чакта. Ник дисәң, без икебез дә үзебезнең эмоцияларны эштә тотырга яратмыйбыз. Иҗат кешесе. Ул да миңа башлыгы. әйтә, үзенең Туп-тур әйтәбез фикерләрен, без, туп-тур әйтәбез. үзенең уйларын, минем минусларымны битемә бәреп әйтә. Мин дә аңа үземнең эчке фикерләремне, эмоцияларымны әйтәм. Фикерләребез дә тәңгәл килмәскә була бит инде. Һәм шуннан соң 3 минут безгә дузлашырга вакыт кирәк. Мин чәй ясыйм, яки ул тагын бер нәрсә миңа бирәм анда, барырга кушамы. Атналар, айлар буе үпкәләшеп йөрү дигән әйбер юк бездә. Әйе. Ничек әйтешәбез, шулай дуслашабыз. Рамилә менә Рамиләдән шунда сорыйсым килә. Сез икегез дә бик шибәр кешеләр, яшь кешеләр, актив. Сүздә юк мондыйларга башкалар да күз сала. Гаиләгездә көнләшү дигән төшенчәгә урын бармы? Бер-берегездән көнләшәсезме? Миндә гомумән юк. Менә без ничә 12нче ел торабыз. Бер тапкыр да Рамилга көнләшеп тавыш чыгарганым юк. Шанып чыгарып җибәрәсең, эшкә дә, име бәйрәмнәр алып барырга да, бәйрәмнәргә дә. үзе генә китсә дә. Беренче вакытларда дуслары чакыргач та, үзеңне чакыргач та бармый иде. Юк, әйдә икәү барабыз, икәү дип мине һаман истереп бара иде. Юк, мин әйтәм, синең аерым дусларың булырга тиеш, аерым буш вакытың бар. Ишрашмый әйтәм, утыр, дусларың белән сөйләш дип үзем идән куып чыгара идем. Алтын хатын Рамил. Аллаһка шөкер. Минем төш алтын, хатын бриллиант. Менә аның тарафыннан өйләнешкән елларда әлбәттә көнләшү булды. Ничектер телефоннарымны да әзрәк тикшерә иде. Эштән дә килеп ала, илтеп куя, автобус белән дә кайтармый. Ләкин менә мин үземнең тугры, дөрес, әйбәт хатын икәнемне менә еллар аша үземнең тугры хатын икәнемне аңлаттым. Исбатладым. Әйе, Аллаһка шөкер. Хәзер инде андай әйбер бездә юк. Пар эчендә чын мәхәббәтне нинди күрсәткечләр аша билгеләргә мөмкин? Чын мәхәббәтне күрсәткечләр ул нинди? Рамил, бәлки син җавап Шын бирәсең. мәхәббәт ул бер-береңнән туймау, бер-береңә һәр вакыт шундый позитив хис-тойгылар бүләк итү. Менә, мәсәлән, biz әйткәләшәбезме, biz әләшәбезме дигән сорауга җавап буларак шуны әйтәсем килә. Әгәр дә без мәсәлән әйткәләшмәсәк, әгәр дә без мәсәлән әрләшмәсәк, димәк безнең хисләр суынган булырга мөмкин дип уйларга мөмкин. Шәбит инде. Битарафлык булмаска тиеш. Бездә битарафлык дигән әйбер юк, Аллаһка шөкер. Мәсәлән, мин өйгә кайтып, Рамиләнең кәефе булмаган күрәм икән, мин сорыйм. Нәрсә булды?
Ул әйтми инде, бер мәсәлән, бер 5-10 минут анан сырым да, аннан соң ул әйтә дә, шул хәлне, аны борчыган мәсьәләне яки мине борчыган мәсьәләне без инде уртага салып, җайлаштырабыз, хәл итәбез һәм эшлибез. Гаилә мәхәббәте нәрсә ныграк һәм ышанычлырак иде? Балалар әлбәттә, балалар, Аллаһка шөкер, балалар һәм аларга карата булган мәхәббәт. Рамилә инде ул балаларын бик ярата, мин дә балаларны яратам. Гомумән алганда, менә аларның гаиләсе, аларның туганнары, менә апалары, әниләре, алар бик тә гаилә җанлы, бик тә бала җанлы. Мин үзем бер үзем генә гаиләдә үскән. Бер туган абыйларым, апаларым юк, әмма дә ләкин бер туган абыйларым, апаларым кебек, Аллаһка шөкер, минем баҗайларым бар. Без бик дус тату яшибез, бөтен бәйрәмнәрне бергә үткәрәбез. Менә шул балалар әлбәттә ул гаиләне ныгыта. Шуңа күрә һәрбер гаилә, ул инде гаилә коргач, иң беренче чиратта минемчә ул балап кайтырга тиеш, тырышырга тиеш. Рамилә, хатын-кыз өчен гаилә ышанышы кайдан башлана? Ныклык минем өчен бу Син моны кайсы ноктада сиздең менә Рамил белән мөнәсәбәтләреңдә? көненә 2 мәртәбә шалтырата телефоныма. Бу синең өчен бик мөһим. Бик мөһим. Әгәр дә көне буе берәр тапкыр шалтыратмаса, мәйдан бу, әгәр дә эштә булмаса, менә совещаниеларда булмаса, Рамил көненә бер тапкыр шалтыратмаса, минем уже күземә, йөрәгемә кайгытчы, кая, ник бу шалтыратмый миңа? Әйләнтте микән мине дим. Булай без Аллаһка шөкер гел элемтәдә. Без теге бер-беребездән башка яши алмыйбыз дисәм, ул теге бик зур сүз булыр инде. Мәдәлек без гел бергә Аллаһка шөкер. Һәрвакыт шулай бергә булыгыз. Без әлегә ачыктан-ачык әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап, рекламада карабыз әле. Бездә реклама. Без ачыктан-ачык әңгәмәне икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта татар эстрадасының популяр парлары Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Кабаттан хәерле көн, кадерле кунакларыбыз. Сәлам. Без Рамилнең мәдрәсә тәмамлаганын белеп алдык. Әлбәттә, яшьли шушындый мәртәбәле дини уку йортын тәмамлау бу инде зур ихтирамга лаек Рамил. Рамилә өчен дә әлбәттә бу бик мөһим күрсәткеч. Егет ышанычлы күренеп тора. Рамилә дә матбугаттагы бер интервьюсында әйтә, чынлап та хыялыбыз киләчәктә инде Рамил хәзрәт белән Рамилә абыстай булып кую. Сезнең өчен дин гаиләгездә нинди роль уйный? Без менә Рамил белән танышкан көнне үк, мин аның мәдрәсәдә укыганын белдем. Һәм икенче көнне, өченче көнне менә очрашкан көннәрдә ул кайдыр ашыга иде. Башта миңа әйтмәде, аннары инде мин бик сораштыргач, төпләп сораштыргач әйтә иде ул миңа. Мәдрәсәгә барам, шәкертләрне укытам дип. Аның ул вакытта инде ул мәдрәсәне бетергән иде. Бер мәдрәсәне бетереп, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыйды ул, кичке бүлегендәмсең инде, ялгышмасам. Һәм тагын бер мәдрәсәдә шәкертләргә үзе динне өйрәтә иде, белем бирә иде. Шул вакытта ук менә шул дингә битараф булмавы мине бик җәлеп итте. Ул 18 ел диндә. Ул бу турыда әйтергә яратмый. Бер каяда, бер тапкырда интервьюларда да биргәне юк. Моны мин чыгардым инде Инстаграмда әлбәттә. Бәлки бу алай кирәк тә түгелдер, мактану да булмасын инде. Яши дингә килдем дип әйтү, минем әтиәнләр үзләре дини кешеләр түгелләр иде. Минем мәрхүм дәвәти, элек. Минем мәрхүм дәвәтием, мин аны үзем күрмәсәм дә инде. Ул дини кеше булган, яни минең әтисе Гарафетдин бабай, ул инде үзе намаз да укыган, җырлаган да, бигән дә, гармонда да уйнаган. Шул ук вакытта ул ветеринар булган. Ягъни мәсәлән, авылда бик хөрмәтле кеше булган. Һәм дә һәр вакыт аның турында сөйләгәндә, кичкенә вакытта минем хыяллана идем, мәйтәм менә дәвәти кебек буласым килә. Ул вакытта мин инде гармон баян түгәрәгенә йөри идем, гармонда уйный белә идем инде. Үземчә җырлый идем, үземчә бии идем, әмма дә ләкин әле мәчеткә йөрми идем. Шул хыялым бар иде, мәйтәм, мәчеткә барасым килә дип. Һәм бер вакытны шулай мин ул вакытта Тулай трактта без тора идек инде, әтәйләр белән. Тулай трактта подъездда бер егет белән сөйләшеп утырганда, Марат исемле егет, Марат һәм Илмир, аларга бик зур рәхмәт әлбәттә. Алар миңа әйтәләр, менә без дә иртәгә мәчеткә барабыз ди, безнең белән барасың килмиме ди. Мәйтәм, әлбәттә барасым килә. Шунда бардым да,
шул мәчеткә ничектер, мәчеткә баргач күңелемә шундый рәхәт булып китте. Шуннан әкренләп менә шулай укып, гыйлем алып, белем алып инде 5 вакыт намазга басып, Аллага шөкер, әле дә шул һәм динне, һәм бу дөньяви тормышны алып барырга тырышабыз, Аллага шөкер. Инде Рамил әйткәнчә, картаймыш көннәребездә Рамил хәзрәт белән Рамил абыстай булып, балаларыбыз да шулай теге дини рухта тәрбияләнеп, дини кешеләр булып, тәртипле булып. Ул бит иң беренче чиратта дини кеше дип ул теге төбәтәй сакал үстереп, яулы киеп кенә йөрүдә түгел, нәкъ менә үзебезнең Күңелең чиста булып. күңеле чиста булып, гамәлләре изге булып, кешегә зыян эшләмичә, бары тик яхшылык кына эшләп, безнең халкыбызның, милләтебезнең лаеклы уллары, кызлары булсалар, безнең өчен бик зур шатлык, бик зур сөенеч булыр иде әлбәттә. Рамил, хәзрәт һәм абыстай булу чынлап да сезнең хыялыгызмы? Үземне алай абыстай буларак күрмим әлбәттә. Рамилнең алгайгач менә 60 яшьләрдә мәсәлән исән сау булып инде матур гына Инде дусларына Хәзрәт Коръән укый, булган дус гаиләләренә инде Коръәннәр укый дип беләбез алар- мәҗлесләрдә. Алар менә бергә укыганнар бит инде беренче егет, алар барысы да хәзер мулла хәзрәтләр. Менә ул хәзрәтнең Субханалла. ул хәзрәтнең хатыннарында менә хәзер мин белем алам. Мин әйтәм, Рамил да бит сезнең яшьтә дим инде. Алар инде хәзер зур диндә менә ничек дип әйтеп урын алганнар. Кайсыдыр мөфти, кайсыдыр хәзрәтләр, Аллага шөкер, алар менә барсы да зур дәрәҗәгә ирешкәннәр. Ул бит максат хәзрәт белән абыстай булу түгел. Андый максат белән яшәү гомумән дөрес түгел. Әйткәнемчә, шул үзебезнең юлыбыздан барып, тәртипле генә, кешегә зыян эшләмичә, шулай исән сау гына яшәргә язсын. Иң мөһиме. Амин шулай булсын. Сезнең арада 5 яшь аерма. 4. 4 булдымы? 4 кенә. Гафу итегез, без аны 5 дип белдек. Аз да түгел, күп тә түгел. Бу аерма кайда сизелә, кайда юк. Һәм кайда аның өстенлекләре һәм кимчелекләре. Бу аерма сизелде бары тик мин аның белән танышкан вакытта, әйдә бергә йөрибез дигән вакытта гына. Ул вакытта миңа әйтте, әле син бала чага, әле сиңа 19 гына яшь, миңа Син Рамиләдән кичерәк. Әйе, тамашачыга да әйтик моны. Мин аларак күренсәм дә, мин алардан кичерәк. Без иләнешкәндә белдерәм инде Рамилне. Без иләнешкәндә Рамилга 19 яшь иде, миңа 23 яшь иде. Ул әле 3нче курсны тәмамлаган Әле уланда Студент егет, ул Кыртыйда укып йөри иде. вакытта табышым юк иде әле. Шуңа күрә ул вакытта менә 4 яшь аермасы сизелде. Рамиләнең миңа карата мөнәсәбәтендә. Хәзер инде киресенчә, хәзер бөтенче кат-кат сорый. Рамилә синнән алракмыни? Без сине киресенчә алрак дип уйлап, мин инде теге алрак күренәм, хәртәгә тазардым, битем түгәрәкләнеп китте бисең була инде. Тәлә шатам. Аллага шөкер. Юк. Без андый бер инде дә кыенлык күрмибез. Аллага шөкер. Миңа гади, тәртипле, матур, шибәр, авыл кызы булсын дип мин гел хыялландым. Үзем Казан егете булсам да. Хыялым менә ишек мин хыялландым, ничек мин теләдем. Иң матуры, иң шибәр минем хатыным булсын дип, Аллага шөкер. Минем өчен иң матуры, иң шибәр. Аллага шөкер. Без рәхәт, яме. Рамилә, Әминә белән Салават холыклары буенча кемнәргә охшаганнар? Әминә без тулысынча әтисенә шаган. Менә бит. Әйе, шундый конкрет кеше ул безнең барсын да Максатчан. булдыра, максатчан. Инде театраль курсларга да Әйе. йөртә башлагансыз дип Аллага ишеттек. шөкер. Әйе, икенче ел йөри инде. Камал артистлары Ягъни булачак актрисагыз да булып китәр милләтебезнең насыйп булса. бәлки, улыбыз шундый йомшак күңелле, нечкә күңелле. Сиңа охшаган. Миңа охшаган әйе. Гомумән теге ничектер дөнья артыннан теге кумый торган, теге чапмый торган, борчылмый торган, кешедән килнәшмий торган, шундый гади менә булганына шөкер итә торган. Бик тә рәхмәтле, һәр вакыт әти рәхмәт, әни рәхмәт, мин яратам. Шулай шундый бик тә тәртипле, чын мәдрәсә мәчет кешесе инде ул. Аллага шөкер. Дөнья бик матур, шатланып, сөенеп, шул шатлык сөенечне күреп кенә яшәй белергә кирәк. Рамилә, синең өчен яшәү гармониясе нәрсә ул? Дөньяның матурлыгын ничек күрәсең син? Кайда ул? Дөньяның матурлыгын мин менә барга шөкер итеп, булганына шөкер итеп, балаларның, иптәшенең, әти-әниләребезнең, дусларның, туганнарның сәламәтлеген күреп шөкер итеп яшәй.
Чынлап та хәзерге Аллаға шөкер. дөньяда һәрберебезнең дә сәламәт булуы, балаларыбызның сәламәт булуы Әйе. иң мөһим инде әти-әнигә. Якыннарыбызның әлбәттә. Әйе. Гайбәткә дә күчик әле. Сез гайбәт сата ала торган кешеләрме? Мин үзем ышанмыйм әлбәттә, шулай да сорыйм әле. Гайбәт сезнең өчен чит төшенчәме? Гайбәт нәрсәсең ул? Гайбәт ул минемчә барны юк итеп, юкны бар итеп, икенче төрле образда сөйләп. Әйбит инде. Шәйнәү диләр. Шәйнәү, әйе. Шәйнисезме? Менә кеше турында нәрсә уйлыйм, шуны мин туры бәреп әйтәм. Сырап торганын да көтеп тормыйм. Бу инде Мишар холкы буламы? Әйе. Бу Мишарның әзрәк холкы менә рамы. шундай. Сизеләме Мишар белән яшәү? Мишар белән монда эш Мишарда да түгел. Без просто теге дөрестән дә үзебез нәрсә уйлыйбыз, шуны әйтергә тырышабыз. Без теге ялыга айланып, Әйе. кемнедер җайлап майлап түгел, әдресен әйтергә тырышабыз. Бүлдерәм, менә ялагайлыкны иң сөймәгән сыйфатым кешедә ялагайлык. Менә анда да ярый, монда да ярый. Бар тик ул кеше турында әйбәт кенә уйласыннар. Ул ике фронтка да эшләргә мөмкин. Менә ул кеше. Мин ул кешене гомумән сөймим, яратмыйм, шитләшәм. Дусларым арасыннан да андый берничә кешене инде чырып калдырдым. Мин үземә үзем 100% тугры. Менә кеше турында нәрсә уйлыйм, шуны әйтәм. Миңа барыбер кеше минем турында нәрсә уйлаганы. Туры кеше ул синең аркаңда шәйнәми, шулай бит Рамилә. Әйе. артымда- Шул ягы белән яхшы. Әйе. Рамил, сиңа да бик уңайлыдыр бу сыйфатында Рамиләнең. Аллага шөкер, бик Башта синең йөзеңдә бит. Әйе, бик уңайлы, чөнки ул туп-тур әйтә. Ул беркайчан да миннән бернәрсә дә яшерми. Ул әйтергә мөмкин. Рамил, син менә бу ягың миңа ошамады, бу ягың ошамады. Ул теге сыр итеп калдырып, аннары теге бер айдан соң әрләшкәндә, әйткәләшкәндә генә. Әйе, алай түгел. Ул туп-тур әйтә дә. Утырып Без аны хәл артына итәбез дә. хәл итәсез. Мин сине аңладым, син мине аңладың. Һәм Кул бирешәбез дә, бетте китте, вәссәлам. Бу шу мәсьәлә шишелде инде, Әйе. әфәрин. Бу шулар шишелде. Мин сезгә хәзер кыска гына сораулар бирәм. Блиц сораштыру. Маңа кыскана җавап бирергә кирәк. Аш бүлмәсендә кем бер кайчан да утны сүндерми? Аш бүлмәсендә икебез дә сүндерәбез. Әйе. Димәк, тәртипле гаилә. Сүндерәбез, әйе. Гадәттә утлар бик сирәк сүндерә калса. Исраф итәргә ярамый. Өйгә кем күбрәк вакытында кайтмый? Мин инде әлбәттә. Эш сәбәпле. Эш сәбәпле. Әйе. Гаиләдә чүпне кем ташлый? Мин. Рамиләме? Мин шәптер Һәр Рамилә. вакыт мин. Әмма ләкин кай вакытта мин Меңгә бер. чыкканда Мин мусор ташланың сәбәбе ишек төбенә куям. Менә урамга чыга торган ишекнең төбенә пакет белән куям. Намусы борчу алып Бәлки китә башлый. күрер дә алып чыгар мин Намусы әйтәм. борчу. Ваннада кем кычкырыбрак җырлый? Рамил. Мин җырлыйм да, сөйләшәм дә, репетициядә ясыйм, Сөйлим, сүзләрне валла. өйрәнәм, шулай рәхәтләнәм. Бик әйбәт урын. Ул минем иң зур сәхнәм. Йоклаганда, юрганда кайсыгыз үзенә күбрәк тарта? Мин. Рамилә. Бу синең тормышта да сизеләме бу сыйфатың? Дөресрәге безнең ике юрган. Рамилга аерым юрган ясадым. Нәзегрәк. Минем калырак. Мин туңам чөнки һәм тарткалашасы килми. Шуңа күрә бик җайлы гына икебездә ике юрган. Юрганны тарту сыйфаты бармы? Юк. Синдә үзеңдә. Юк. Тормыш теге кешенекенә тормышта дисеңме? Юк, тормыштан аңган нәрсә юк. Ул ир-атны ир итеп күрә белә. Шул үз фикерен әлбәттә әйтә. Мин дә күп очракта аны белән киңәшләшәм. Чөнки ул бик зирәк акыллы. Аның әйткән сүзләре күп очракта 99% очракта аныңча булып чыга. Яхшы. Ашаулар гадәттә кем аркасында көе? Ашарга бар тик мин генә пешерәм. Менә күпме торабыз, Рамилнең бер тапкырда ашарга пешергәне юк. Пешертермим, чөнки ул хатын кыз эше. Дөрес. Дөрес. Һәм соңгы блиц сорау, кем кемне күбрәк ярата? Мин аны күбрәк яратам әлбәттә. Шулар бездә белә. Яхшы. Минемчә, гаиләдә шулай булырга тиештә. Әгәр дә ир-ат хатын кызны күбрәк ярата икән, ул гаилә нык була. Әгәр дә инде ир-ат яратмыйча хатын кызны ярата икән, күп очракта ул гаиләләр нык булмый. Килешәм. Тапшыруыбызны без инде тәмамларга булдык. Бүгенге көн белән, бүгенге хәлләр белән шулай бит барыбыз да белә, сәламәтлек бик кадерле вакыт. Һәм сорабыз да шуңа бәйле. Әгәр дә инде бүгенге дөньяны, шушы пандемиядан соңгы дөньяны яңа дөнья дип алсак, сез бу яңа дөньяга ни дәрәҗәдә әзер? Һәм аңа планнарыгыз нинди? Күп әйбер үзгәрде. Бу Ильяс ахыр замандыр инде.
Бу минем уем шундый. Шулай да ахыр заман. Әйе. Ахыр Соңгы заман. көннәрдә мин Рамилгә көненә 1-2 мәртәбә шул турыда искәртеп алам. Рамил мин әйтәм, чөнки Аллаһ Тәгалә әйткән бер хадисендә, ахыр заман алдыннан халык кешелеклек ни сатып ала алмас, ни сата алмас дигән. Менә бит хәзер QR-кодлар китте. Инде заманда яшибез. Шуңа күрә әкрен генә шунда барабыз кебек инде. Халык та хәзер бу дөньяга башкача уйлый башлады. Күп очракта теге дөньяда бар икәнен, башка кыйммәтләр дә бар икәнен уйлый башлады. Шуңа күрә шул булганда кадерен белеп, шөкер итеп, гаиләләрне дөрес итеп Күп тәрбияләп, кеше моны аңлый башлады, әйме? Хәзер инде байлык артыннан куасы түгел, көнләшәсе түгел. Хәзер менә сәламәт булырга иң мөһиме авырмаска, бер-берне хөрмәт итеп, сакланыбрак яшәргә дигән уйда мин. Бездә менә шул пандемия башлаганнан соң шул уй фикергә килдек. Шуңа күрә ничектер дөнья артына кумыйча, тыныч кына, җайлап кына тормыш ничек бара, безгә дигәне безгә була. Шуңа күрә менә шулай эшләргә тырышабыз. Җыр белән, күңелдәге шушы моң белән әле тамашачыларны сөендереп, чынлап та алга атларга да атларга. Шулай бит Хәйретдиновлар гаиләсенә. Афәрин. Рәхмәт сезгә, Рамил, Рамилә, бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен, матур җавапларыгыз өчен. Шушындый матур очрашулар чынлап та алга таба да әле насыйп булсын. Амин, Иляс, рәхмәт. Рәхмәт. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Дворянское гнездо ресторанына рәхмәтебезне белдерәбез. Уйлаган уйлары, теләгән теләкләре һәм әлбәттә җырлаган җырлары һәрчак бер аларның. Бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәдә фикерләре дә уртак булуын күрсәттеләр. Киләчәктәге хәзрәт һәм абыстай булу хыялларын әлбәттә чынга ашуын телибез. Сезгә бүген безнең белән ачыктан-ачык әңгәмәне күзәткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.